Бөрі районында Которо сире буенча карантин индирилди. Бұл сирден хауфы һәм унан хаклану соралары турасында һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы ветеринар һәм фитосанитар күзәтү буенча федераль хезмәттең Башкортстан идаралыгы бүлек итәкчесе Ленар Иханшин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ленар Ибраһимович, шулай итеп, Которо сире теркәлде Бөрі районында, сәбәпләре асыкландымы? Әлбәттә, әлеге көндә беренче фикердән уйлаганда эштәр алып барыла, һәм бұл усактың асуы ихтимал хәер башында сыккан. Әлбәттә, уйлайбыз без, төлке бұл тешләүдән Которо сире бұл малга күчерелгән. Мал ул гомумән вакцинациялана, ул прививкалар эшләнергә тиеш бит. Әлбәттә, бұл төп безнең талап итү эше һәм госслужба алып барылган эштә һәрбер мал язгы мизгелдән алып ел аша инде вакцинация үтәргә тиеш. Ел аша үтеп торырга тиеш. Әлбәттә, безнең республика бұл Которо сиренә каршы эштәр алып барыла ел һайын. Шуга мал килеп сыкканда инде яңа туган малды әлбәттә ай эчендә вакцинация үткәрелергә тиеш. Әмма әлбәттә бұл мал вакцинацияны баш тартып калгандар, әлбәттә моны Которо сире сыгып, бұл мал инде зарарланган. Ни өчен баш тарткандар һуң әле бул туралы һорау алындымы хуҗалардан? Бұл туралы әлеге хәлдә эш алып барыла, чөнки беренче фикердән уйлайбыз инде бұл яки өйдә булмаудары, яки ысынлап та баш тарту, монда расследование үткәрәбез һәм бұл расследование үткәрелгәндән һуң уже җавап бирә алабыз инде. Өйдә булмаулар ихтимал тинегез. Алдан игълан ителәме ошо карантин прививка хәтта өчен малга? Әлбәттә. Шунда айрым көн билдәләнә, зинһар шул көндә өйдә торыгыз дигән. Һәрбер мероприятие ветеринарный служба үткәргән хәлдә информация яки үзләренең сайтларында һәм төрле социаль селтәрләрендә һалына һәм кешеләргә администрация яки сельсовет эшчәнләреннән аша Хәбәр ителә. Әлбәттә, бұл хәлдә инде хуҗаларга игътибар булырга кирәк һәм малдарды яки вакцинация яки үзләренә сакыртып алып вакцинация үткәрергә кирәк. Ни өчен? Чөнки Которо сире ысынлап та иң зур авыру дип әйтәйек. Ни өчен? Чөнки 100% һәлак булып калу ихтимал. Әгәр кешегә якка. Кешегә генә түгел, бөтен йылы тәнле малдарга шундай хәл килеп сыга. Бына әле карантин ителгән биләмәлә, унда әле нинди эшләр алып барыла? Әлбәттә, карантин мероприятиеһендә мал усагында инде ул мал зарарланган мал юк ителә һәм аны исследование буенча без уже эш алып барабыз инде. Һәм тирә-яктагы бөтен ул сыккан усактың тирә-ягы инде вакцинация бөтен малга үткәреләчәк. Ул эттәрдән, бесәйләрдән башлап эре малга хәтлем инде. Бұл демәк хуҗалыктың эргәһендәге, бұл шәхси хуҗалыкта сыккан күрше тирә-як бөтен булган мал-туар яңадан вакцинациялана. Әлбәттә, 2 айга анда карантин һалына һәм ул территориялар инде бөтен малга кушылган әйберләрне сыгарга ярамай һәм бөтен мал белән тиешле мероприятиялар үткәрергә тиеш түгел. Мал йыелу ягы яки менә һату ягы, ярминкәләр, анда әйберләр тыела инде. Берәү белсә, бұл Которо сире ул малдан кешегә юга. Әлбәттә, ысынлап әйтеп киткән инде, йылы тәнле хайвандарга бұл Которо сире иң авыру дип әйтәйек инде. Ни өчен? Чөнки мейгә барып иткәндә инде бұл авырудан коткарып алып булмай. Бұл игътибарлы инде кешегә һәм әлбәттә тешләнгән, яраланган яктан һәләгә аша бұл Которо сире вирусы тәнгә керә һәм мейгә барып иткәндә кеше яки хайван һәлак буласак. Димәк, хәзер бұл әгәр дә хуҗалыкта сакланган икән Которо сире, ул димәк тирә-ягындагы мал-туарга гына түгел, йорт хайваннарына гына түгел, шул хуҗалыктың хуҗабикәһенә, хуҗаһына шулай ук вакцина эшләнергә тиеш. Аларды Минздрав службаға күзәтеп бара, Роспотребнадзор менән берыңгай аларның хәлләрен тыйышлап бара һәм 6 кәмендә вакцинация үткәрелергә тиеш инде аларга карашы. Ни өчен? Чөнки бұл асыкланган усак Которо сире табылган һәм әлбәттә кешеләрнең иң төптән эш инде кешеләрне коткарып алу. Чөнки зарарлану һорауы иң төптән тора һәм сыворотка һәм профилактик вакцинация үткәрүдән бұл беренчедән һәм шул бер генә инде эш кешеләрне коткарып алу ягына. Ул берничә вакцина куйыламы?
Кәмендә 6 вакцинация қойыш. Ул демәк вакытында һәр вакыт куелып барырга тиеш. Аралыгы күпме? Анда үзенең схемаһы бар. Беренче көндә, өченче көндә, 7нче көндә һәм 1 айда, 3 айда һәм 6нчы айда һәм калган яктарда инде 3 елга бер тапкыр эшләнеп барырга тиеш инде. Ул мотлак вакцинахан аламы? Буш. Бушлай һәм гомумән моны теләүсе һәркем куя ала, әле бары тик ошо котыру сире хәвефе булганда гына куйыламы? Әлбәттә, беренчедән инде бу профилактик ягында кеше яки хайвандар менән эшләгән кешеләргә беренчедән куела. Һәм бу менә котыру сиреннән табышланган кешеләр менән, менә мәсәлән, бу хәлдәге менә хуҗабикә менән хуҗа үзләре бөтен гаиләһе менән бу вакцинация алып барасаклар. Ни өчен? Чөнки беренчедән контакт булган хәл инде һәм профилактика мероприятиен безнең закон буенча аларга каршы вакцинация эшләргә тиеш. Алар үзләре күзәтүенчә үзләренә вакцинация эшләү ягына башкартылган мөмкинлек бар. Әлбәттә, бу зур хәвеф шулай. Зур хәвеф. Был бер районындагы осрак республикала быел тәүгә теркәлдеме? Бугаса бундай осрактар булганы бармы? Әлбәттә юк, чөнки ел һайын бу котыру сире сыгып тора. Безнең игътибарда инде 21нче елда гына котыру сире сытманы. Әлбәттә, ел һайын бер 10-15 тирәһе усак асылып тора. Ни өчен? Чөнки бу котыру сире урман тирәһендә янлектәрдә, йырткычларда асыкланып тора. Һәм аларды вакцинация үткәреп бөтенләй 100% дип әйтәгәндә вакцинация үткәреп булмай, шуның өчен бу авыру урманда калып тора. Әлбәттә, беренчедән инде ул авыру кырга йырткычлардан безнең өйдәге хайвандарга йогу ягы, әлбәттә, бу инде игътибарлы. Авыл шәхси урманга якын шәхси урыннарда инде. Әлбәттә, бу профилактик эшләрдә алып барырга тиешбез. Нинди профилактик эшләр? Ничек гомумән бuna кырга хайвандар менән профилактик эшләр алып барырга мөмкин? Әлбәттә, дип китәгәндә моны Күгәрсен районында 2 усак асылган бу өйдәге бесәйләргә юккан. Ни өчен? Чөнки бесәйләргә вакцинация эшләнмәгән. Күбеһе моны авыл тирәһендә уйлайлар инде, бесәйләргә ни өчен эшләргә? Ел һайын Госветслужба республиканың яз мизгелендә бушлай алып бара вакцинация. Һәм аднаһына 2 көн эшләнеп барыла. Һәрбер ветучастокта һәм ветстанцияларда бушлай вакцина алырга мөмкинлек бар. Әлбәттә, күбеһе бу уен дип уйлайлар һәм ни өчен, мәсәлән, авыр вакцина бит дип ул яктан баш тарталар һәм менә ошондай хәлләр килеп чыга инде. Авылсынып та авырмы, авыр вакцинамы? Авыр кисерәме аны? Бу инде һәрбер организм үзенчәлекле. Әлбәттә, вакцинаны кайһылары һәйбәт үткәрә һәм кайһылары авыру мөмкинлекләре бар инде. Ни өчен? Чөнки бу сит биопрепарат дип әйтәгәндә, организмга авырлык мөмкинлеге бар, аллергия хәлләре булуы мөмкинлек бар. Әлбәттә, аның өчен бөтен профилактик мероприятие ветеринар күзәтү ягыннан ветеринар эшләнгән урында инде эшләп барырга кирәк инде. Шуңа карата әлбәттә, бу профилактик мероприятияларда үткәрергә кирәк. Ни өчен? Чөнки бу бердән куркынычлык үзләре хуҗага. Ни өчен? Чөнки хайван аша үзләренә ягулы мөмкинлек үзләре табып тора инде. Ленар Брагамович, моны әйттегез, сынап тойдык хайвандарын 2 көн дәвамында авылдарда һез профилактик саралар үткәрәһегез, вакцина эшләйһегез дип. Ул бит кыргай хайвандардан килә. Баягы һорауыма кирәйләнеп кайтам. Кыргай хайвандар арасында инсектор вакцина тарату мөмкинлеге бармы? Беләбез, кайдалар ыргыту, һибү, ризыкка кушып һибү бар. Шундай эшләр алып барыламы? Әлбәттә, беренчедән котыру сиреннән каршы профилактик вакцинация кыргай хайвандар арасында алып барыла. Анага карата инде эшләнгән вакцина, ул приманка дип атала. Ашамлык исендә капсула вакцина менән кыргай хайван ашаганда инде ул капсуланы тала, ул вакцинация ашкадан аша керә. Һәм әлбәттә, ел һайын инде күзәтеп торабыз. Мәсәлән, төлкеләрдә һунарчылар алып атып алганда яки бүреләрдән инде профилактик мероприятиялары булар, вакцина аларның тәнендә бар микән, юк микән күзәтеп барабыз инде. Ул мониторинг дип атала. Әлбәттә, анда эш алып барыла. Әйтеп киттем инде, 100% бөтен кыргай хайваннарда вакцинация үткәреп булмай. Әлбәттә, ул эш алып барылһа ла,
Котыру сире бездә генә түгел, бөтен Рәсәйдә сыгып тора. Аны эпизоотия мониторинг буенча безнең сайтта күзәтергә мөмкинлек бар. Әлбәттә, буның инде ни эш кырдан сыгарып булмаган вирусты без үзебезне беренчедән хаклап торырга тиешбез. Вакциналар профилактикаларынан. Шулай булгас, тамашачыларга әле вакытта нимә киңәш итәргә бына әле яз мизгеле ул котыру сиренең кай вакытта таралганын тап ошо яз мизгелендә күзәтәбез. Нимәгә игътибар итәргә? Йорт хайваннарына, йорттагы хуҗалыктагы малга нинди билдәләр котыру сире ихтималлыгы турында хәбәр итә? Әлбәттә, монда билдәләр турында гына түгел, баштан мин ниндәй киңәш бирер идем. Үзегезнең тирәктә, авылда яшәгән урында, һезнең урындарыгызда ветеринарлар бар. Аларга мөрәҗәгать итеп, үзегезгә информация алырга мөмкинлек бар инде. Кайсан, нинди вакцина эшләнгән. Беренчедән вакцина эшләтергә. Был профилактик мероприятие төптән тора, был авыруга каршы. Әлбәттә, шуннан гына уже күзәтеп була инде тышкы сыйфаттары үзгәрешләр бар микән, юк микән, яки беренчедән караганда инде кыргый хайваннар тоташ булгандар микән, яралары бар микән, юк микән, тешләгән урыннары бар микән, юк микән. Шуннан тышкы сыйфаттарының үзгәрешләре. Аларның сыйфаттары гына үзгәрмәй, аларның үзе тотышып, улар ташлану мөмкинлекләре сыга, һәләгәһе агу, күзләрен кояштан яки менә күләгә урынында яту инде шул сыйфаттар бар. Әлбәттә, был хәл буенча күп мәгълүмат, бюллетеньләр, информация бар. Әлбәттә, аны күзәтеп алганда ла беренчедән тора инде вакцина профилактика. Ни өчен? Чөнки был авыруга каршы дәвалау юк. Бары тик вакцина. Бары тик вакцина. Янә лә бер тапкыр шуһрауга әйләнеп кайтабыз димәк. Һәр вакыт вакцина эшләтегез үзегезгә һәм йорт хайваннарыгызга да карап торырга димәк. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла ветеринар һәм фитосанитар күзәтү буенча федераль хезмәттең Башкортстан идаралыгы бүлек итәкчесе Ленар Яханшин булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.